Жырмонға ғашық Ябалақ ауылы халқы ел ахырында өр яңа клублы булачак. 4 ел инде Ябалақлар мәдәният йортсыз яшәгән. Авария хәлендәге иске бинаны 2017 елда ук сүткәннәр. Бина мәдәният милли проекты кысаларында кызыл кирпечтән матур итеп төзелә. 750 квадрат метрны биләячәк. Биредә 300 урынга исәпләнгән тамаша залы, балалар музыка мәктәбе, китапханә, грим, санузел, түгәрәкләр белән шөгыльләнү өчен бүлмәләр һәм фойе урын алачак. Төзелеш эшләрен Рөстәм Мәгънәвиев җитәкчелек иткән строймонтаж җәмгыяте егетләре башкара. Апрель айында Староцкого дома культуры 300 урынга башладык. Заказчига управление капитального строительства Республики Башкортстан. Моңа бүленгән 28 миллион 392 мең акча. Әлеге көндә без эшләйбез. Стеналарны күтәрәбез, беренче этажны битердек. Идәннәрне алып барабыз, стяжкалар эшләйбез. Фермаларны бергә алып барабыз, суларны салдык. Отоплениене башларга торабыз. Алла бирсә, ел азагына битерәбез. Әйтәсе килә үзебезнең эшчеләргә бик зур рәхмәт шушы исте көннәрдә эш алып барганга. Төзүчеләр Рәсих Зарипов, Роберт Гимаев, кран автомашинасын хезмәтләндерүче Риф Мөхетдинов ал ял белми эссе кояш астында армый-талмый эшли. Җәйге каникулларын файдалы үткәрү максаты белән Андреевка авылыннан яшь егетләр Нефтекама шәһәрендә белеп алучы Динар Гимаев белән югары яркидәге Башкорт технология колледжында укучы Дамир Шакирянов ярдәмгә килгән. Төзү эшләре белән бер рәттән объектны техник җиһазлар, мебель һәм музыка кораллары белән комплектлау эшләре алып барыла. Гомумән алганда, авыл халкының иҗади үсешен, ялын күңелле һәм файдалы үткәрү өчен бөтен шартлар тудырыла. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.